Тәтеш ягының тарих музее кунакларны һәр вакытта да шулай җыр һәм якты йөз белән каршыла. Әлеге бина сәүдәгәр Петр Серебряковның йорты булган. Һәм менә 100 ел узганнан соң да ул кунакларны шәхсән үзе каршыла. Музей 1920 елда ачыла. Беренче экспонатлар сәүдәгәр һәм алпавытларның шәхси коллекцияләреннән. Бу шигелгән картиналар, поляк көмешеннән ясалган шәмнәр, фарфор, самоварлар коллекциясе. Экспонатом первого поступления нашего музея. Әлеге кокос чикләвеннән ясалган шкатулка 18 гасыр ахырына карый. Аны байлар чит илдән алып кайталар. Музейны тулыландыруда әлбәттә җирле халыкның өлеше бик зур. Хәзер биредә 44 меңнән артык экспонат. Бу патефон Алексей Никаноровның әбисеннән калган. Башта үзендә сакласа да, соңыннан музейга тапшыра. После экскурсии. Музейда экскурсияда булганнан соң мин аны бирегә бүләк итәргә булдым. Узган гасыр җиһазы белән башкалар да якыннан танышсын. Ирфан Халитов та ничә еллар өстендә йөрткән костюмын бүлмәсендә эленеп торган әләмне бирегә алып килә. Еллар үткәч, бәлки галимнәр, бәлки белгечләр шуларны өйрәнеп, безнең элекке булган тарихыбызны өйрәнерләр. Музей белән хезмәттәшлек итүче Надежда Башинага 93 яшь. Гомер буе укытучы булып эшли, тыл ветераны, әле дә хорга йөри, салкын су белән кыена. Элегрәк музейда еш була идем. Хәзер күп нәрсәләрне инде яшьләр белми дә. Миндә алар шактый барысын да музейга тапшырдым. Быел музей эш юбилейны бергә кашылый. Тастырның 100, биек җиңүнең 75 еллыгы. Музейга да бер гасыр. Бу уңайдан аерым заллар әзерләнгән, тәтешләр өчен төрле конкурсларда игълан иткәннәр. В этом году Үз туганыңны тарихта мәңгеләштер акциясе башланды. Сугышта катнашучылар турында истәлек яки эссе язырга кирәк. Иң кызыклы һәм аяныч тарихларны бергә җыеп китап бастырачакбыз. Тастырга кагылышлы экспонатлар да шактый. Менә бу 1936 елда җирләрне колхозларга тапшыру акты. Ул вакытта аны Татариның 3251 колхозына биргәннәр. Хәзер музейның 3 филиалы бар. Планда тагын берне ачу. Тәтештән Шулпан Касыймова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.